центр связи находится в дельте реки. Чтобы не добираться вплавь, возьми лодку. Барыгызга да сәлем, дуслар. Мен инде шундук бысын бу серияны да яздыра башладым. Элеккесендә без менә Палм дигән бер җайланма таптык. Менә бу алдан караганда ниндидер экшн камерага да охшаган. Менә аның монда дисплее бар, ниндидер төймәләр безгә биреп ул көймәне табырга бугай. Так. Көймәдә ясасы була бит әле безнең. Безне инде монда каршы алалар шундый кешеләр. Каршы алырга теләгәннәр иде, ләкин Газиз абзагыз акыллырак булып чыкты азрак. Һәм шундук алды сезне. Монда сезнең пулеметыгыз да булган әнә. Сез миңа ниләр патроннар күбрәк бирегез. Чөнки монда мин сизәм хәзер. Башланачак монда. Җәһәннәм башлана монда. Күт. Шундай зур күт. Сез күз алдында да китер алмый торган. Яхшы корал. Бер ни әйтеп булмый, ләкин мин монда әлегә кешеләрне күрмим. Баска төшәргә туры киләчәк инде. Менә безнең монда пулеметчы тора, ләкин аны ул безне күрде һәм без аны алдык. Син пулеметка басырга телисеңме нәрсә? Без анда алдык, яхшы. Миникарта буенча безнең тагын 2 кеше тора анда. Аларны да аласы була әлбәттә, чөнки монда безгә бер генә юл һәм алар безнең юлыбызда торалар. Син нәрсә таш артындамысың? Син кая? Мин сине так. Артың белән басма бер кашында дошманга. Бу бит инде канун, бу бит инде сугыш алып баруда иң беренче канун булырга тиештер бит инде бер кашанда үз дошманыңа артың белән басмау. Менә шулай. Кешеләр бетте бу үзенең. Юк, кешеләр үзенең тагын икәү. Мин күргәннәре генә. Ләкин алар әле безнең монда булганны белмиләр, сизмиләр, анысы яхшы. Шуңа без алар монда әйтәмсең. Менә берсе монда. Шуңа без җайлап кына, әкренләп кенә, сиздермичә генә аларны алалабыз. Үзләре сиздермичә генә. Нәрсәдән үлгәннәрен белми калсыннар. Менә ул. Аның өчен мин кулланыр идем менә моны, чөнки ул 2 тапкыр якынайта, ләкин аның якынайтуы шул моның 1 тапкыр якынайтканы кебек булган иде. Гайз генә яхшырак та инде, ләкин моның гомер алучанлыгы бик яхшы. Күпкә күбрәк. Тә. Киләсеңме? Әйдә, кил әле, мин сине көтәм монда, син бу яктан чыгасың хәзер. Әйдә. Булды. Берсе әзер. Ләкин икенчесе анда юк. Тагын 2. Коясың алар. Әкрен генә. Икесе дә синхрон рәвештә тайдылар. Нәрсә диләр әле? Юлбарыс атлавы, балкырты шагуы, күбәләкнең Наемники прочесывают реку. Будь осторожен. Их лучшие люди ищут тебя. Күбәләкнең канат кагуы дигән кебек. Шулай йөриләр алар шундый стильдә. Әкрен генә. Син кайдыр монда идең, син күрдең бит. Менә. Нинди йөрү инде бу? Безне балалар бакчасында йөртәләр иде үрдәкчә. Яратмыйдым мин аны, чөнки аннарсың аяклары авырта иде минем. Бик яхшы гына. Иң яратмаган минем күнегү иде ул. Булар да шулай йөриләр. Имештер пысып киләләр безнең янга таба. Пыстырмын мин арына. Сәзер. Кошабыз әле монда артка, безне күрмәсеннәр. Бу менә бу нәрсә, бу кеше бу. Бу кеше иде. Хәзер инде ул мәет. Ул харыс сәләүләргә ашамлык. Ха-ха-ха.
күлмәкче митеге не ничек әйтәләр аны? Оныттым инде. Искә төшсә әйтермен. Менә монда атасым килә. Шатлап кекрәйеп үлде. Нидер ташлар киләме? Безнең көймәбез кайдасың? Безгә бит инде көймә табарга кирәк. Безнең биремебез баштан ук шул иде бугай. Уен тагын ката. Тагын ката. Һәм тагын ката. Белмим, бу бердә минем һәм компьютерның гаебе түгел. Чөнки яздыру бара, уенны видеога төшерә, берни. Булай ката башласа, без уйнабыз. Секунд сайын 5 секундка катып. Бу инде эш түгел. Так. Ләкин минем искә төште нинди көлү икәне, мәкерле көлү, менә. Безгә төгәл артка күрсәтә. Юк, булай. Таң ката икән. Юк, булай уйнап булмый, шунда мин паузага куеп торам, аннан берәр нәрсә эшләп карарбыз. Дәвам итәбез. Без менә шундарак калган идек. Безнең менә монда бер кыттышкыч фризлар башланды, катып калулар башланды. Шуңа мин уенны паузага куеп торган идем. Хәтта туктатырга туры килде, уеннан чыгып компьютерны кире кабызырга, кире йөкләргә туры килде. Шулай бик каты кыптырдан атыргачтан хәтта микрофон да төшеп китте. Аллага шөкер, микрофон белән барысы да яхшы, микрофон исән. Алай нидер дефектлар сизмәдем. Монсыда мин шиксез шатмын, чөнки микрофон арзан түгел. Минем аңа ярыйсы гына акчам китте, ярарансы монда. Анысына монда катышы юк. Менә сез монда карагыз бу көймәгә. Караңыз саклана. Менә монда дулкыннар да өстәп җип берсәң, сиптертә торган иттер. Менә ул булыр иде. Әйдәгез әле монда килегез әле сезгә. Әйдәгез. Булай иттер булмый. Әллә мин сезгә маңгайга маңгай барга тиешме, сезне күсем өчен? Алар мине булай да күрәләр икән. Аларның көймәләре төтенли башлады. Монда безнең нәрсә? Манара дип торам. Әллә инде без сихәр нигә баса? Юк төш. Беләсезме нәрсә? Була икән көймә белән сатып битергә. Юк, булмый. Менә бу җүләрле иде. Буларга игътибар итмәскә дип белдем мин, чөнки анда аларның көймәләре бар. Безнең уртак булалар инде. Монда тагын бер көймә бар. О, пулемет. Юк, малайлар. Юк. Нәрсә бу? Нәрсә дигән? Уйны саклады. Бүрәләләр төшә монда. Каралым да агачлар һавада үсә. Нәрсә? Димәк, ярга якын киләсе түгелме? Аңлашылды, фикерне аңладым. Ярга якын киләсе түгел, чөнки бүрәнә төшсә безнең көймәбез һавада гына тора. Һава белән генә тутырылган резина. Башыбызга төшә икән, без үзебезгә катачакбыз инде. Монда безнең тагын бер көймә. Шундук. Юк. Профессионалларча карагыз, үземә качак исем китә. Анда безнең нәрсә? Монда безнең атырга гына дип җайланып куелган шундый искитмәле мотор сары безнең монда ягулык бочкалары. Монда безнең көймә әле өстәвенә селкенә, тидеруе булай да авыр. Кул калтырый, көймә селкенә. Мин кәкре атам. Бүтүнсе бергә җыела да шундый нәтиҗә бирә. Үзем бер төрле сине, эшем икенче төрле килеп чыга монда. Моннан безнең чыгып булмас инде, әйме? Шуңа безнең юл әле буламы? Имештер безнең көймәбез. Әйдәгез.
Bulmadı. Bulam eкен күймәне нитергә менә этеп берәр ничек чыгарга тыярга. Әле инде безгә тамакка барырга, елга тамагына барып җитәргә күймәдә. Бу күймәне булам икән. Буларның күймәләре алар алай төтенләми бугай. Булам, булмыйча. Кара. Аблайтсак. Отам. Ото. Ше. Булыр бикән. Ничек уйлыйсыз, Джек Карвер бу күймәне этеп чыгара аламы? Тек. Иде. Кнопканы сындырып чыгарам бер. Иде. Кирингене булса да, иде. Кыйкагына китме. Иде. Күтеннән эт. Иде. Хар батсын да инде шунда кирип. Контакттагы авызын кыскан шар күзле псикип карап калачак монда. Менә бит. Монда безнең кимәбез булган икән. Аны аларга яраган. Ләкин без акыллырак иттек. Безнең 488 патронлы инстекейбез бар. Хәтта без шундый текә кешеләрне дә тетмәсен тәрлек булдык. Сиңа. Шулай була ул. Турма мен анда. Бүреләр. Йо, батма. Кирәкми. Карагыз, монда безне бүтән яклап пуля кыйндыралар. Миндә дә бар пулемет. Миндә дә бар ул пулемет. Иде. Янның бит инде. Менә яңгыш китәме икән, шартлы микән? Төтене күренеп калды, ләкин шартлау күренмәде. Без кемдер күрә. Мин аңламыйм, кем күрә безне? Индикатор безне бетмәй, уен, кирәкми катарга. Әйдәгез, мен шулай итик. Иде, от инде, ник атмыйсың? Мин аңламыйм, ник атмыйм? Безгә барырга кирәк, хәзер. О, безнең монда малайлар. Безнең патроннар да бетте бит әле. Безгә кая барасың? Безне күрәләр. Безгә моны тойырга кирәк. Теләсәң нәрсә эшләдек. Безгә монда торырга кирәкми. Безнең гомеребездә билсәгез әгәр, сез аны белергә тиешсез, карарга гына кирәк. Безнең гомеребездә гелдәге шәйендә төптә күттә. Без бит инде барып җиттек. Прямо перед тобой. Мой тебе совет. Не дай ему добраться до центра связи и вызвать подкрепление. Если, конечно, не хочешь повеселиться. Дело твое. Күңел ачасым килә, менә гомер шундый була торып, минем, әлбәттә минем күңел ачасым килә, ул бит инде кров. Аңгыра түгел, аның бит инде гаскәриләр муеннан. Ул бит инде монда безнең иң текә кешеме. Мин нәрсә эшләргә тиешсем, белмим. Мин менә монда һәр катам кекрәйп, һәм безнең уен бирә тагын кекрәйп катсаң, шунда язгы гомер белән максимум бирә ул сиңа ярты гомер. Нәрсә эшләргә телисең син монда, мин белмим. Нәрсә мин? Бу безнең мөгаен иң зур дубль сериябыз булыр. Шуны кисмичә булмас инде, әйме? Икесе әзер, ләкин монда бит алар уеннандыр. Әллә инде өчесе дә әзер. Безнең патроннар белән монда тагын бер күт. Мин аңламыйм, менә монда ул. О, бер патрон нәрсәгә тотарга. Белмим инде, нәрсәгә тотарга монда. Кров каядыр янәшәдә диде. Менә монда безнең һәр кешеләр сузылып яттылар. Алардан патроннарын алсак, безгә бик яхшы булыр. Ләкин монда гомер белән белмим, безнең дә мөмкинлегебез дә юктыр инде.
Mesela bulsa işlep үлгерүүгө. Çünkü bizge bir patron jete. Bir patron ham biz meyit. Bunamda bir arında aptечка yok musun? Alar indi meni kurdular, alar indi ezir turalar. Benim yanımda. Men anlamayın. Ник bunamda her bilesizmi ne seçleri gerek? Tigilerge görünmüşüne belki yatıp da indi oturup kurallarını jiyip çıkargadır bularning. Şunduk tiri qırık ara biri bulsa bizim bit kromunda şulayrak qorabırak barik ihtibarlap bu sima Far Cry 3 tugel anda gel burun tüplerinde yürüge bola ışıqlı buzarga bola nese bulip qalalar sizmiş ile Bilmeyim, mena bizni indi munda kureler bek yaxşı gana ayıralar. Bizim mena şulayrak buldu indi bu. Buldu miken o? Bulgen. Lakin tamam koya bizden. Mena bunda men kurem. Yok. Bular bizni indi sizdiler. Sakatını alıştırabız. Ham üzleri kelsinler mena bunda. Bunda bizning bek yaxşı o'rin edi, alarni olib turgan. Biz o'zimizning snayperkamizni tek qaysi yerlarga otgan. Biz onu attık. Kümede Crow bilan so'g'ishganda bulg'adik biz onu. Nigalar bunda kelmiler. Bunamda snayperka bitta foydali bo'lar edi. Bu turunda men balki keserman. Lekin boshda bunda bir qiziqli o'rin bor. Shu o'rinni ko'rsatirman. Shundan da balki olib bo'lar. Bundan bir kimda ko'rinmayaligi. Bundalar bir şerlep çıksalar birinin indi problemi yok. Lakin alar bit indi sarık kütüleri. Sarık kütüleri mi? Min aytam alar şunduk menim sizlerini isbatlılar. Üzlerinin gamelleri bilen. Şunduk birga atalar alar. Mındaliga bir kimde ko'rinmay. Tüp askeriler Crow'ның Crow'zy qaydir qo'shib yotdi. Men uni ko'rmayman. Mana o Crow'ni biz oldik. Crow'da bo'laydi. Deydi. Boshini shigar. Biz bunda tag'in bir kimdir qoldi. Men uni eliga ko'rmayman. Bunda bizning Budda tura. Shirayi, ne? Gitmanma. Nechik shunara tovlib yatalar hali. Oğlum sen koyasan. Robotinde beni bir pulemyotdan alayın deymi? Bundan o'tib bo'ladimi? Yo'q, bundan o'tib bo'lmaydi. Men uni ko'rmayman. Anlamayman, qo'yasan. Mana shulayroq. Chiqindi. Men seni shunday aytaman, seni ko'rmayman. Seni hatta binoklda ko'rmayman. Binokl bizning bunda quvoqlar orasidan da olala. Suda yatamsın oğlum. Lavus'ta mı? Bilmezsin, anlamazsın. Anlamazsın. Elleyinde bu kildeki şişiratta bir blok mu? Yok. Bu bizim koyadır demek oldu aynatında Sputnik kırayında, maşına kırayında. Bu bitince bizim Crow. Chest bira bizge.
Bizim Crow meyit. Oral pulvet de var mı? Birer jüllere kurallarınız yok mu sizin? Bu ne sen ekan? Oyurib olmab bo'lmaydi bu sekin. Yarar. Jülley bir tugundir. Jip şık bundaga jip bronyaların, patronların kerak bo'ladi bildagicha. Mana bitsin snayper. Nahar bo'ldi. Nahar anlaşıldı. Кроу, ответь! Кроу! Какого хрена у вас там творится? Немедленно Oyak доложи! kiyimi bizim. Не De вы ли kurmalı. безумный доктор Кригер? Кто это? С кем я разговариваю? Скоро узнаешь сам. Teke. Kruger'ına kutene jiberdi bizim Jack Carver. Aytganim şey. Hozir bizim de Crow yata. Bizga bitta bronya kerakmi bo'ldi, olg'a yo'nalamiz. Crow bilan bizning ishimiz tamam. Biz uni jingdik. Ham Окей, Дойл, около грузовика. Подсоедини полк. men yolg'ishqanman. Dubllar birovgina bo'ldi. Nima edi? Men bitta toshlardim. Nima bo'ldi? Bizim burada terlikez, trikolorni qilib biz har munda televizor qaraymiz. Yo'q shu yerda. Mesajlarga sog'lamay. Джек! Qulog'ina kelib oqirdi. В точку. Здесь находится фабрика, где они производят мутаген. А вот и коды для запуска тактической ракеты с ядерной боеголовкой, чтобы замести следы. Ты гений, Кроу. Ты упростил нам задачу. Интересно, каким образом это может нам помочь? Смотри за джунглями, Джек. Раз у нас выдалось время поболтать, может, просветишь меня? Что все это значит? Кригер был ведущим исследователем Министерства обороны. Специализация Ну, Сигис плюс, генетика малайдар. и усиление боевых возможностей человека. То есть Трайдена. Правильно. Тогда при чем здесь ЦРУ? Военная разведка обвинила Кригера в незаконных опытах над людьми. Он занялся частными исследованиями, и мы внедрили в его лабораторию Дойла, чтобы присматривать за его работой. Мы здесь, чтобы остановить Кригера или вытащить Дойла? Я здесь для того, чтобы не допустить бегства мутантов с острова. А ты здесь на случай, если мне понадобится помощь. То есть я здесь просто за компанию? Умный мальчик. Дойл говорит, поблизости находится база наемников. Давай их навестим. Siz жаңа ғана көрдіңіз нешік біздің мында Валерий ут тезегінде киінді. Менің де шылай киінесім келе, қойша қалайса ертең сыңға қалғалайым. Һәм шылай етіп біз сериябызды шында тәмамлайбыз. Барығызға да рахмет. Бұл яқшы болды, яқшы өттік, өлмәдік те десек бола. Барығызға да рахмет.